Ой Аллам, менә мин үзем Зарифулланың җиле тиеп китсә дә балага узам. Ә Казандагы сеңлем ире белән шул бер баласына карап тилмереп яталар. Кая соң әле ул үзе шукынчык? Күренми дә килә микән, юкмы? Килә, Зарифулла, шукынчык килгән бит. Өйдә эшем беткәнме, монда килеп җөрмәсәң? Эй, бәгыр, жаратам да инде үзем. Ни булсын яңа? Зарифулла, 4 көннән чыгам, килеп йөрмә, үзем кайтам, ничек булса да. Бала үз гаиләсендә үсәргә тиеш. Ата-ана тәрбиясендә. Белегез шуны. Дуслар, минем сүзләр түгел инде бу. 12 бала тапкан Гөлфинә сүзләре иде. Ә иртәгә 7 мартта Мулла иле мәдәният йортында үзешчән артистларыбыз Туфан Миңнуллинның Әниләр һәм бәбиләр спектаклен драмасын тәкъдим итәчәк. Килмичә калмагыз, дуслар. Әниләр дә, бәбиләр дә сезне көтә, дуслар. Без исә бүгенгедән үк килеп утырдык. Иртәгә урын булмый дип әйттеләр. Шуның өчен иртәгә килдек. Әйе.